Бір үш бұршақ деп аталы. Китаптағы бір генә вакыйга да, бір генә герой да уйлап чыгарылмаган. Бөтенесе дә тормыштан алынган. Мин инде үземнең фантазиямны җыеп, бераз шымарттым гына, тирән әйттем генә. Бір уч бұршақтан башланган кешенең язмышы. Шушы бір уч бұршақ аны харап иткән дә, кеше иткән дә, бір уч бұршақ булган, харап иткән дә. Шушы бір уч бұршақ булган. Сталин чорларда искә алынганда, менә ул турыда әйтеп китсәгез. Ансы инде билгеле сөйләгән, кеше сөйләгән буенча гына мин инде ул чорны белгән кеше түгел, ләкин бик күп ишеткән, бик күп белгән, менә ул шул чорда яшәгән кешеләр белән аралашып, аны коточкыч вакытлар икәнлеген ул чорны кичергән кеше үзе белә инде, аны инде мин тәфсирләп, тәфсилләп сөйләмәсәм дә була. Шул Сталин дигән сүзне әйтү дә җитә торгандыр бу очракта. Интернетта карадым, ночные волки дигән байкерлар Сталинның фотоларын чыгарып бәйләп оештырдылар мәсәлән. Алар аны бөтенләй алар кызганыч менә балаларга, хәзерге яшьләргә идеология менә җитми торгандыр инде ул, күрәсең.